Казакстан чигендә урнашкан һәм Илек районында татар теле белән әдәбият дәресләре кергән бердән-бер Озерки мәктәбендә ана телен укытуны беркайчан да туктатмыйлар. Укытучылары да Казанда белем ала. Нигматуллина Лейсеря, 8-нче сыйныф укучысы, призер булды һәм иҗади конкурста да Роберт Миңнуллинның шигырен укып, 2-нче урын алды. Апрель аенда 6-нчы халыкара олимпиадада катнашып, лауреат булды. Мин рәхмәт итәсем килә бүтән укытучыларыма һәм Гөлнара апама. Татарстан белән чиктәш Абдуллина районының Шаганлы мәктәбе укучылары татар теле һәм әдәбиятыннан үткәрелгән төбәк республика олимпиадаларында куандыра. Татар телен укырга кирәк. Без татар халкы, шуңа күрә бездә татар каны ага, шуңа күрә безгә татар телен укырга кирәк. Һәр кешегә дә. Дәресләр җитә, Аллага шөкер. Дәресләр җитә. Олимпиадага әзерләнү өчен дәрестән тыш әзерләнәбез инде. Башкалардан аермалы буларак, Әсәкәй районының Яңа Сылтангыл мәктәбендә татар теле дәресләренең сәгатьләр саны белән мактана алмыйлар, ләкин телне өйрәнү теләге башка юлларны эзләргә этәрә. Безнең дәресләр инде 1 һәм 4 сыйныфларда факультатив формасында алып барына, һәм инде 5-9 сыйныфларда берәр сәгать электив курс формасында алып барыла. Һәм без инде 1 сәгать кружок формасында олимпиадаларга әзерләнәбез инде Алина белән. Һәм инде балаларның кызыксынуы бар. Татар теле мәктәптә укытыла, әмма ул сәгатьләр бик әз. Шуңа күрә без дәресләр беткәч, икебез апа белән әзерләнәбез олимпиадаларга. Сакмар районы Татар Каргалы мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хафиза Яхфарова Казанда үткән Бөтен Россия конкурсында үзе дә җиңүче булды. Ләкин мөгаллим күбрәк укучылары белән горурлана. Мәктәпнең ирешелгән казанышларының берсе татар телен фән буларак укытуны саклап калу. Безнең Татар Каргалы мәктәбеннән 2 укучы катнашты олимпиадада. Февральда алар призер булганнар иде. Буйлысы лауреат грамоталарын алдылар. Кайбарга үлесен. Казан федераль университетында татар филология бүлегенә. Казанда татар теле һәм әдәбиятыннан узган төбәкара олимпиадада да укучылары сынатмады. Алар җиңүче диплом иясе. Җиңүчеләре төрле милләттән. Мин үзем татар авылында дөньяга килдем. Шуңа күрә мин татар телене бәләкәй чагымнан ук өйрәнгәнем һәм татар мәктәбендә укып, татар телене саклыйм һәм мин бик яратам татар телене өйрәнергә. Игездә нинди телдә сөйләшәсез? Бездә Азәрбайҗан телендә күбесе, әмма үземнең апаем белән мин татар телендә дә сөйләшәм. Бу юлы Оренбург өлкәсе губернаторының рәхмәт хатлары Бөтен Россия олимпиадасында җиңүче 6 укучы белән аларның 5 татар теле һәм әдәбияты укытучыларына тапшырылды. Башка еллар белән чагыштырганда әлеге саннар күпкә артыграк. Оренбургтан Фирүзә